Хөрмәтле Татарстан, бүген без Кайбыш районының Ылы Кайбыш авылында. 10 гасырда бу территорияны имән һәм юка агачлары каплаган, халкы исә бұртаслар. Бүгенге Пенза мишәрләренең ата-бабалары. Аларның төп эшләренең берсе булып умартачылык булган. Инде умарта тоткан урыннарны алар кабатсы дип йөрткәннәр. Менә шул кабатсы сүзеннән Кайбыш сүзе килеп чыккан диләр. Ылы Кайбыш район үзәге. Монда 400 хуҗалык, 1800 кеше яши. Җирле халык үз гореф-гадәтләрен гасырлар буена саклап килә. Иң көтеп алганы Сабантуйга бүләк җыю. Аның көнен алдан билгеләп куялар. Хуҗабикәләр сөлгесен дә, йомыркасын да әзерли. Атларны матур иттереп бизиләр, милли киемнәр кияләр һәм йорт саен йөриләр. Инде йорт хуҗалары аларны Сабантуйга дип әзерләнгән бүләкләре белән көтеп ала. Шул рәвешле балаларга гореф-гадәтләрне күрсәтәбез диялар. Тагын бер йола өлкәннәрдән әманәт. Ылы Кайбыш районында ул сыңгы булып килгән атка сөлге тапшыру. Сыңнан килгән ат бит инде барбер кызгандырта инде ул. Иң актыктан бирсәң биреп каласың, бирмисәң биреп тә калып булмый әле куйшагында. Менә шул сөлгене муенына саласың да, ат куана, атның хуҗасы да куана инде анда. Сабантуй районда бөтен милләт вәкилләре катнаша торган бәйрәмнәрнең берсе. Ул җитәргә берничә көн кала, татарлар башка милләтләрне мәйданга чакырып, өйдән өйгә йөри. Менә Архиповлар гаиләсе, алар руслар, икесе дә 40 елдан артык фермада терлек караган гел алдынгылар рәтендә булалар. Татар телендә рәхәтләнеп сөйләшәләр. Менә кунаклар килде. Хәзер столга утырабыз, чәй ичеп. Менә мин син бәлеш җыратасың дип бәлеш пешердем әле Геннадий. Бәлешнең дә нинди бит карабудайдан өстенә эрителгән сыер мае салалар. Май башта карабудайга сиңә, аннан бәлеш төбенә. Безнең авылда нинди генә бәйрәм булсын, ни авыз ачтыралармы, корбан уздыралармы, обязательно бәлеш булырга тиеш. Вот сегодня мы пришли вас приглашать на Сабантуй. Бек зур рәхмәт сезгә. Кайбыш районында 15 меңгә якын кеше яши. Шуларның 66% татарлар, 26% рус халкы, 5% чуашлар. Һәрбер милләт Сабантуйны сагынып көтеп ала. Мы по нации не различаем. Без кешеләрне милләт буенча аермыйбыз. Шулай күнеккән. Мондагы халык менә дигән тату, ачык күңелле. Бер-беребезне гел кунакка чакырып торабыз, чәйгә керәбез. Җыр җитми. Выйди на крылечко, ты мое сердечко, и тебя танцую я давно. Кайбыш халкы Сабантуй урынын гасырлар буена үзгәртми. Көрәше дә, ат чабышы да монда уза. Бу җирлеккә генә хас гореф-гадәтләре дә бар. Безнең яшь киленнәребез менә Сабантуйына сөлге җыючыларга бирергә сөлгеләр чигәләр. Бу матур традиция, әлбәттә, мәйданда инде иң матур һәм иң беренче урынга лаек дип табылган сөлге, ул инде мәйдан батырының җилкәсенә салынган. Сабантуй мәйданында халык җырлары төрле телләрдә яңгыраячак. Ой, цветет калина. Ылы Кайбыш авылы Совет чорында путь к коммунизму колхозы белән дан тоткан. Монда сарык, дуңгыз, сыер фермалары була. Бүген авыл территориясында инвесторлар эшли. Халык үзе дә кимен куймый. Җир бар икән, аны буш тотмыйлар. Җиләге дә үсә, яшелчәсе дә. Быел М12 трассасының бер өлеше Кайбыш районы аша төзелә башлады. 2024 елда төзелеп беткәч, трасса районны икегә бүләчәк. Әмма авылларны уртадан аермый. Монда инде без бер генә километрда торабыз. Булачак шәһәрлек. Якында гына 500 метрда юл эксплуатациялау участогы, бу берничә 100 километрны эксплуатациялый торган. Шуның хәтле күп хезмәт, эш урыннары күренеп тора. Быел Кайбыш районы 30 еллыгын билгеләп үтте. Аны котлап халкы җырларга кадәр иҗат итте. У района уже года 30 лет ведь ерунда. Каждым днем район покрашивает. Не согнут его года. Кайбыш районыннан Алия Хайретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.